Август жетті. Жейнің сыңғы ойы. Жейлер үтіп бара түгілмі? Әллән іштілеп, мұңсуғына уйлар. Шырна болды кенет көңілні. Жейі матур болды, жылы болды. Сәяхәтләр исен китәрлек. Раббыбызның биргән рәхәтләре барыбызга да булсын җитәрлек. Август айы бик бай, җимешләргә, җиләк-җимеш пешә кызарып. Ул алмагач сыгылып тора. Карап торам бераз кызыгып. Игелеге белән килсен мул айыбыз, сөендереп һәр бер кешене. Бәхет килсен йортка, шатлык килсен, уңыш керсен өйгә өелеп. Автор Гөлнур Галимова.